Менә ул куркыныч кадрлар. Бурадан төзелгән мәчет берничә минут эчендә көлгә әйләнә. Фуат Захриев мәчеттә 18 ел имам була. Нигезе генә утырып калды ди карт, күз яшьләрен тыя алмыйча. Бик авыр. Чөнки үземнең балаларга да игътибар биргән шикелле бирмәдем. 20 ел вакыт үтте шуның белән. Бер айда узмый нигезенә яңа мәчет бастыралар. Янгыннан соң ук Закат хәйрия фонды төзелешкә акча җыюны игълан итә. Бер атна ишендә алар 500 мең күчерделәр. Ядан тирә-яклар Азнакай районына күп итеп әйттем, инде алып килде 170 тирәсе. Авылдашлар 180 мең җыйдылар. Башкортстан Оренбург өлкәсе бер ай эчендә 1 миллион сумга якын акча җыела. Мөселманнар гына түгел, башка диндәгеләр дә ярдәм кулы суза хәтта. Людмила Ризванова үзе генә түгел, Хабаровскидагы улы да акча күчерә. Я в мечеть не хожу, Мәчеткә йөрмәсәм дә шын күңелдән авылдашларга ярдәм итәргә булдым. Андый вакытта бердәмләшү бик кирәк ул. Кем ничек булдыра ала шулай ярдәм итә. Абыйлы Эннеле Мөхәммәдиевлар икенче көнне үк төзелеш эшләренә тотына. Менә манараны эшләп бетерәсе бар. Инде түшәм, менә черновой түшәм һәм инде черновой идән җәйдек. Алар өстенә инде менә вагонка китерергә тиештәр, заказ бирдек. Мәчет инде әзер, бүген аның манарасын урнаштырдылар, айы куелды. Авылдашлар бу эшне Рамазан аенда башкарырга теләгән. Мәчетне заманча сип панельләр технологиясе буенча төзиләр. Ул вакытны да, чыгымнарны да экономияларга ярдәм итә. Әгәр дә бурадан яки кирпичтән салган булсалар, мәчет 2 тапкыр кыйммәтрәккә барып төшәр иде. Ишек белән тәрәзәләрне инде куйганнар, хәзер эштәге эшләр генә калган. Аларны 2 атна эчендә төгәлләргә тиешләр. Мәчетне җиһазландыруда да авыл халкы ярдәм итәргә әзер. Ютазы районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.